MTV. Сәлем дуслар, сезнең белән кабат бик матур мәгънәле бәйрәм көннәрендә күрешергә насыйп булды. Соңгы дәрес, соңгы звонок. Ник бераз соңламадың? Кеше тормышында моңсу да шул ук вакытта күңелле дә хатирә булып саклана ул соңгы кыңгыраучыңа. Яшьлекнең иң матур, бер борчусыз 11 елын мәктәптә үткәрәбез. Классташлар белән бергә белем алабыз, бер-беребезне тәрбиялибез, дуслыкның кадерен белергә өйрәнәбез. Ә менә безнең музыкаль каймак хит парадында урын алган җырчыларның соңгы кыңгырау бәйрәме ничек үткән икән? Алда безне атнаның иң яхшы 15 җыры һәм йолдызларыбызның күңел түрендә сакланган хатирәләре көтә. Ә аларны сезнең белән мин, Гүзәл Зиядинова барлармын. Киттек! Иң популяр җырлар исемлеген бу атнада Миндияр Шәймарданов ачып җибәрә. Соңгы кыңгырау аның өчен кадетлар мәктәбендә чыңлаган. Барлык кадетлар белән матур форма киеп парадта атладык. Җырлар җырладык ди Миндияр. Рәсми эше тәмамланганнан соң җыелышып табигатькә чыктык. Иң кызыклы хәлләре дә шунда булды инде. Тик аларны сезгә сөйләрлек түгел инде ди егет. Кызык! Ничек кенә сораштырып карасам да башкасын сөйләмәде. Аның каравы бар күңелен биреп, рәхәтләнеп җырларга вәгъдә бирде. Яле, тыңлап карыйк. Синең карашларың 15-нче урын. Тәрәс каршымда кайын, гүя кайын моңсуланып, сагынадыр кебек яркайын. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, онытмамын. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, карашларың. Ой нурында назланадыр без утырткан аккайын. Сине күрми яшәүләрдән өзгәләнә минем җанкаем. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, онытмамын. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, карашларың. Açıp kuyudum perdelerini, tulgan ayını күрергә. Saf hislerim күңелемдән якты нурга үрелә. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, онытмамын. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын. Синең карашларың
karışların Min unutmamın, unutmamın, unutmamın Senin karışların, karışların, karışların Min unutmamın, unutmamın Karışların Senin karışların, karışların, karışların Min unutmadım, unutmadım Хит парадның чираттагы баскычында орын алган җырчыбыз өчен соңгы кыңгырау моңсу хатирә булып истә калган. Мәктәптән чыгып киткәч нишләрмен дип курыкканымны әле дә хәтерлим ди Рената Тей. Соңгы звонокка дип җыр әзерләгән булган ул, тик классташлары каршында җырлый башлауга күңеле тулып елап җибәргән. Ничек тә үземне кулга алып, елый булса да җырны ахырына кадәр җырлап бетердем дип искә ала җырчы. Ә менә хәзер рәхәтләнеп, сөенеп җырлар Рената. 14нче урынны белән китәбез сиңа. Җыры да бит «Мин яшим» дип атала.
Яшьлегемнең йөрәкне әрнетә торган хатирәсе ул, соңгы кыңгырау. Чөнки булмады ул минем ди эстрадабызның бик тә популяр җырчысы. Мәктәптән 9нчы сыйныфтан ук чыгып киттем, аннан соң да соңгы звонок чыгын ишетү өчен классташлар янына кайтырга җае туры килмәде ди ул. Менә шул вакыттан бирле классташлары белән бер тапкыр да очрашканы юк икән. Белсәң иде, үзгәләнеп әрни күңелем ди Фирдус Тямаев. Дөрес, быел ниһаять җыелышырга сүз куешканнар. Моны инде киләсе елда тикшерербез. Ә хәзер үзен җырлатыйк. Bulgan indi diye Üz-üzümne yaşımı yuvatıp Sabırlık bir Rabbim Biz yalgışkanı buğay Berbere şulay yuvaltıp Beni sen iyiydi Üzgelenülerin gününe Kavuşurlar nasip olmasa da Nindi vakitsine seyir Бу атнаның иң популяр җырлары рейтингында 12нче урынны Алсу Азат Фазлыевлар дуэты алды. Ох, шәп үтте ул көн диялар бер тавыштан. Алсуларның мәктәбенә соңгы кыңгырауга Татарстанның халык артистлары Зәйнәп Фәрхетдинова белән Зөфәр Билалов кайтып төшмәсенме? Алсу укыган сыйныф Зәйнәп Фәрхетдинова исемен йөрткән икән. Шулай итеп халык артисты укучыларга сюрприз ясарга булган. Моны белеп алган бар авыл халкы да мәктәп янына ашыккан. Рәхәтләнеп җырлашып, фотоларга төшеп, шау-гөр килеп үтте ул соңгы звонок дип искә ала Алсу. Менә бездә халык артистлары булмаса да, күңел ачуда кимен куймадык. Биедек тә, җырладык та, чын матур бәйрәм ясадык дип сүзне бүлде Азат. Без дә шушы урында сөйләүне бүлдереп, җыр тыңлыйк. Yaşımlar senin yaşın Senegine min bit Yaratala Aytıp gene belki Anlatalma Şulay da işit yüreğimde Silahına bergen sözlerimini Senin için beni sevlerim Senin için yanıp yürülerim Singin ol benim senin eşim Yaşım var senin eşim Senin için beni sevlerim Senin için yanıp yürülerim Singin ol benim senin eşim Yaşım var senin eşim Singin ol benim senin eşim Yaşım var senin eşim
Музыкаль коймак хит парадының 11-ші орнына жеттік. Берді бізні Айрат Ибраев қаршы ала. Соңғы қыңғырау шарасына жиылышқаш, вальс бейерге тағын бір егіт керек болу ашықланды. Шунда мені сайламасынлармы? Әминем ғымырда бір тапқырда бейіп қараған болмады деп сөзін башлады ол. Кик егіті біз қаушап қалмаған, башын ғырур көтеріп, бар мәктеп қаршына шыққанда, ойламағыз, хәтті абынмағанда. Менә шуннан берлі Айрат гіл бейкен. Әнәрсе, жырлап бейіп яшау көңілі видео. Ярый, менә хәзір бейіте жырлаты ғалі өзін. Мені бүгінгі күнім білін, янарыңда бәхетлі. Құдай берді, ике бізге пар қанатлы бәхетіні. Үнне балыған, сына балыған, сен менің пар қанатым. Өзімні кейтіп, сені ғымырлікке яраттым, ғымырлікке яраттым. Сына балыған, сен менің бар қанатым. Өзімні кейтіп, сені ғымырлікке яраттым, ғымырлікке яраттым. Еңләгәні де тұрмыш көген, еңләрдә бар қанадылар. Икәу тигіз, атлағаны да хыялар ул парадылар. Үнне балыған, сына балыған, сен менің бар қанатым. Өзімні кейтіп, сені ғымырлікке яраттым, ғымырлікке яраттым. Соңғы қыңғырау нешік ұсын енді. Ғадаттагіше классташлар білән елашты, көп етіп істәлікке фотоға түштік, біргелешіп таң қаршыладық, һәм үйлерімізге таралаштық. Шуннан берлі мәктәп елларын 25 май жеткеш иске алам деп күлі Айгүл Рахимова. Кішкенеден үк бар күшін музыка, жыр сәнғатына юнәлткен жыршыға bu атнада хит парадының бірінші онлығын ашып жіберу миссиясы yüklәнә. Рәхимет Айгүл. Yıllarga şıkkanda Qarşıda Kirtələr bulmasın Balayda Yaşayıb sıçmaqda Nidəlləb Dağalar qılasın Aşığıb Yıllarga şıkkanda Qarşıda Kirtələr bulmasın Balayda Yaşayıb sıçmaqda Nidəlləb Dağalar qılasın Уйласақ барысы жетерлік Қайғылар бұталып ермәсін Біргәләп яшау зыр бәхет Үстәлдә шәмдәләр сүнмәсін Ашығып Юлларға шыққанда Қаршыда Киртәләр булмасын Балайда Яшайып sıçмақта Нидәләп Дұғалар қыласын Ашығып Юлларға шыққанда Қаршыда
Соңгы кыңгырау авылда зур бер бәйрәм итеп узайды. Ул чакта бит авыл җирендә чәчәк бәйләмнәре сатылмый, шуңа да иртә таңнан торып, кызлар белән болыннар тау итәкләреннән аллы-гөлле чәчәкләр җыеп төшә идек. Хәзер генә бар әйбер дә кибетләрдә сатыла, бар да әзер. Ә без шул бәйрәмгә әзерләнү хәстәрен күпкә алданрак күрә идек дип хатирәләргә бирелде эстраданың популяр җырчысы Иркә. Авыл халкы да бит олысы, кечесе барышын калдырып, сабан туйга җыелган кебек мәктәп тирәсен урап ала иде ди ул. Хәзер дә Иркә безне рәхәт истәлекләргә күмеп, авыл турында шәп җырын башкарачак. Чынвәли 9-нчы урын. Хит-парад баскычы буенча атлый торгач, 8-нче урынга да менеп җиттек. Әлеге урын иясе Лилия Хаснулова соңгы кыңгырауда алып баручы да булган, җырлаган да. 11 ел дәвамында белем биргән мәктәп. Классташлардан аерылып китү бик авыр булды. Аларның кайберләре белән шул көннән бирле күрешкән дә юк ди Лилия. Тик безнең хит-парадта моңсуланырга һич тә урын юк. Сәхнәбезгә чакырабыз. Аннан сине классташларың да, укытучыларың да бар татар дөньясы да күреп сөенәчәк хәзер. Язларның исідә, түсідә, сүйүдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табудың сөйгәнем. Язларның исідә, түсідә, сүйүдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табудың сөйгәнем. Һәр фасыл үстисле, үзисле һәр фасыл наслардан торадыр. Янымда син булсаң сөйгән яр, кошларны уздырып уладыр. Язларның исідә, түсідә, сөйүдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табудың сөйгәнем. Язларның исідә, түсідә, сөйүдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табудың сөйгәнем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табудың сөйгәнем.
Сезгә әле генә кушылган тамашачылар, сез музыкаль коймак хит парадын карыйсыз. Хит парадның нәкъ уртасына җиттек. Соңгы кыңгырау көнендә әти-әниләр мине беренче тапкыр классташлар белән учак янында кич утырырга җибәрде. Алар минем бик катгый кешеләр, ул көнгә кадәр тиешле вакыттан озагракка чыгарганнары да булмады ди. Бу атнаның 7нче урынын алган Ришат Төхвәтуллин. Классташлары белән иртәнге 6да гына авылда көтү куганда таралышкан алар. Яңа сауган сөт, коймак белән чәй эчеп йокларга ятканда шуңа төшендем. Әниләр төне буе борчылып, керфек тә какмаган икән. Шуннан бирле аларга борчу китермичә, өметләрен акларга тырышып яшим ди егет. Дөрес сүзгә җавап юк диләр халыкта. Ришатның үзен чакырырга вакыт җитте. Олы мәхәббәтем, сафлык белән бөтен, җырларымда яши тәүге яр. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыялларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыялларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыялларыма Сигән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Хәзер без хит парадта тагын бер дуэтны каршы алырбыз. Гүзәл Әхмәтова белән Илшат Япаров бу атнада 6нчы урынга лаек булды. Мәктәптә кыңгырау шыңлатулар бигрәк истәлекле булды минем. Актив укучы булганлыктан, беренче кыңгырау чарасында да, соңгы звонокта да гел чыгыш ясый идем ди Гүзәл. Ә менә Илшатның хатирәсе мәңге онытылмаслык булган. Соңгы кыңгырауны видеога төшертү өчен классташлары белән бергә абыйсына бик озак үтенергә туры килгән аларга. Көч хәл белән ул ризалашкан. Тик уку йортын бутап килгәндә көне буе гомумән башка укучыларны видеога төшереп торган. Ә соңыннан шатландырыйм әле дип, шул төшергән видеосын да бүләк итеп кайтып киткән. Вәт килдек аннан ди Илшат. Ярый, хәзер сүзне Гүзәл белән Илшатның үзләренә бирик әле. Бу юлы 6нчы урынга лаек булдылар. Düşəm digəndə bir su jitə yürəkə, nazlı yolsuz dava, yürək başıya məhəbbətə. Tipsənəni düp yürək, yürəkə suyu kirək. Üzülüb suyəmi deyib, əytələ irikəmi tizirək. Йөрәгеңнең ишегеме сөю, бер көн килеп шакыса, син бәхетлесең яшисең, очар коштай талпынса. Өзеп төшәм дигәндә,
bir söz җитә йөрәккә. Назлы җылы сүз дава, йөрәк башы мәхәббәткә. Типсен әле дөп йөрәк, йөрәккә сөю кирәк. Üzülüp сөйәм дип, әйтәләр йөрәккәме тизрәк. Типсен әле дөп йөрәк, йөрәккә сөю кирәк. Üzülüp сөйәм дип, әйтәләр йөрәккәме тизрәк. Сугыштан соңгы чор балалары өчен соңгы кыңгырау ул кадәр тантаналы, шатлыклы үтте микән ул? Гомумән булды микән соң ул дип аптырашта калды Хәмдүнә апа Тимергалиева. Югары сыйныфларны 20 километр ераклыктагы район үзәгенә йөреп укырга туры килде. Атна тәмамлануга, дәресләрдән соң авылга хуҗалык эшләрендә булышырга ашыга идек без. Алай күңел ачулар артык эләкмәде дип сөйләде мөхтәрәм җырчыбыз. Монда артык сүзләр кирәкми. Хәмдүнә апа, сезнең кебек легендар җырчы каршында без баш иябез. Хит парадның 5нче урыны сезнеке бу атнада. Yazlarında, güzlerinde ayrıldık dostlarım. Taş yolsa da, şiir olsa da birge yaşayık dostlarım. Düşmanlarını gülleştirip jırlap yaşayık dostlarım. Gözlerimle sayrattıran kal yürekte kuşlarım. Kuşlar gibi jırlap kınay birge yaşayık Иң шәп җырлар клиплар рейтингының чираттагы 4нче баскычына күчик. Эх, бигрәк рәхәт, мәшәкатьсез вакыт иде инде ул мәктәп еллары. Соңгы кыңгырауны башта мәктәптә вальслар әйләнеп җырлап үткәрдек. Соңыннан укытучыларыбыз белән урманга барып, учак ягып, көлеп тә, елап та, җырлашып та утырдык. Менә шуларны искә алу күңелгә рәхәтлек бирә ди Алинә Даутова. Алинә, без дә синең чыгышыннан күңелгә шул кадәр рәхәтлек алабыз. Яле, барчабызны да сөендер әле. Иреннәреңдәме әлдә саклана йөрәгемдә зәңгәр күктәй, зәңгәр күзләр бары тик синдә генә гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Мең тапкыр гафу үтенәм синнән яраткан кешем яшьлектәге мәхәббәтем җанда саклаган өчен гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым
Ниһаят, музыкаль коймак хит парадының лидерлар эшлеген ачыклар чак җитте. Бу атнаның 3нче урыны ияләре Азалия, Урал, Рәшитовлар. Артык нечкәлекләренә кадәр истә калмаса да, соңгы кыңгырау күңелдә моңсу да, күңелле дә, рәхәт мизгел булып саклана диялар. Артык сүзләр нигә? Җырга күчик. Яшьлегимдә бер сандугач ушыма куна иде. Ул сандугач син булгансың, ул сандугач син булгансың, күргәч таныдым сине. Син генә, бит син генә, язмышымда син генә. Сандугачым, гомерлек аюдашым. Син генә, бит син генә, язмышымда син генә. Сандугачым, карлугачым, гомерлек аюдашым. Син генә, бит син генә, язмышымда син генә. Сандугачым, карлугачым, гомерлек аюдашым. Хит парадның көмешен алган Илмира Сөләйманова соңгы кыңгырау тантанасы мәктәп еллары турында мактанып сөйләрлек күңелле истәлекләре белән бүлешә алмады. Зур тантаналы линейка гади генә үтте ди җырчы. Аның каравы, мәктәптә шул кадәр яхшы, көчле укытучылар белем бирде безгә ди ул. Форсаттан файдаланып, Илмира Сөләйманова барча укытучыларга кайнар сәламен юллый һәм барыбызга да дусларым, дусларыма җырын бүләк итә. Каршы алыгыз. Күңеле түреләремдә урыны дусларым, дусларыма, битсез ям биреп торучы минем тормышларыма, битсез ям биреп торучы минем тормышларыма. Юлыгызга сибәр идем дуслар чәчәгелләрне, җырлап үтик бергә үтик гөлгә тиң гомерләрне, җырлап үтик бергә үтик гөлгә тиң гомерләрне. Күңел түреләремдә урыны дусларым, дусларыма, битсез ям биреп торучы минем тормышларыма, битсез ям биреп торучы минем тормышларыма. Каршы чыгып атын бәйләр, дустың булсын дигәннәр, бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр, бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түреләремдә урыны дусларым, дусларыма, битсез ям биреп торучы минем тормышларыма, битсез ям биреп торучы минем тормышларыма. Күңел түреләремдә урыны дусларым, дусларыма, битсез ям биреп торучы минем тормышларыма, битсез ям биреп торучы минем тормышларыма. Игътибар, барча тамашачылар мәхәббәтен яулап, хит парадның абсолют лидеры исеменә бу атнада Илгәрәй лайык булды. Соңгы кыңгырау көнендә иң истә калганы мәктәптән соң классташлар белән җыелышып, табигатьтә учак янында җырлашып, сөйләшеп утырулар булды. Туганнар кебек бер гаилә сыман киләчәккә булган планнарыбыз белән уртаклаштык, хыялларыбызны сөйләдек. Ни дисәң дә 11 ел гомер классташлар белән бергә үтелгән дип хатирәләрен барлады Илгәрәй.
Ә без җырчыны хит парадның алтын урынына ирешү белән котлыйбыз һәм җырлатабыз әлбәттә. Yollarım şitlerde yürütse de bir itip gözümde minlerini yolumunu yaktırtır nurum sen benim işini gül birden bir ümitin üzülgen günde de anlatma dünyada mini barın min seni yatlarga kaldırmam üzülüp kalmasa yolları ümitin üzülgen günde de anlatma dünyada mini barın min seni yatlarga kaldırmam üzülüp kalmasa yollarım min seni yatlarga kaldırmam üzülüp kalmasa yollarım üzülüp kalmasa yollarım. Шулай итеп, хит парадның 15 баскычы да лайыклы ияләрен тапты. Киләсе атнада әлбәттә хит парадта җырлар үзгәрәчәк, кайберләре төшеп калып, яңалары урын алачак. Ә хәзергә саубуллашып торыйк. Сезнең белән мин Гүзәл Зиядинова идем. Яңа очрашуларга кадәр сагынып торыгыз.